Укалы фәрештә. Кияү сайлый-сайлый карт кыз булып каласың бит инде балакай. Яшьтәшләрең 4-5 бала үстерә инде, 30-га җитеп киләсең. 30-га түгел, 29-га гына әле. Адин шурт инде безнең заманда 20-дан узганны карт кыз дип күзендә ачырмыйлар иде. Хәйкәй малая кыдалады, бармадың. Әнә, таш булат салып кирде. Сәмиулла яучы җибәрде. Кире бордың, тагын синең арттан килгән, миңа кирип ялынды. Өрмәгән урындыкка утыртмас идем, алтын көмешкә күмәр идем дип тупсама ятып ялбарды мескен. Мал дисәң, малы бар, ир дисәң, ир дияр җире бар. Урамга чыксам карткыры күземне дә ачырмый. Нишләп, Миләүшәң тормышка чыкмый диләр. Кичә кичен малай шалайлар тәрәзә каршыннан "Что такой безобразный кияү чыкмый кызларга, кибетләргә тәпән кайткан карт кызларны тузларга" дип ярлап уздылар. Миләүшә көләргә тотынды. Көлөйдә көл, ялый сорында авыз күтәреп көлеп утыра тагын мәнсез. Әллә нигә кыргый булып үсте шул инде ул безнең Миләүшә. Башка кызлар малай шагыйлар белән шаярганда ул кварт арасында утырыр иде. Бер шалапуты килеп кагылса, эт белән сугышучы мәче сыман тешләре, тырнаклары белән каршы торыр иде. Үсеп уйга җиткәч тә дус кызлары егетләр белән йөри башладылар. Кичке уеннардан соң капка төпләрендә сөйләшеп утыралар, болыннарга чыгалар. Егетләр Миләүшә артыннан да килеп карадылар. Әллә ничек шунда сөйләшергә сүз таба алмагач кире китә тордылар. Үзләре булдыра алмагач аны кунак егетенә тотып бирделәр. Кунак егете кулыннан да тоттырмый, биленә дә кагылдырмый, укасы кыйлыр дип курка торгандыр Миләүшә фәрештәгезнең дип әйткән ди. Менә шул Алла каргаган көннән Миләүшәгә укалы фәрештә кушаматы тагылып калды. Вах иттеләр авыл егетләре. Әмма Миләүшәнең сиренә төшенә алмадылар. Күбесе өйләнешеп бетте, кызлар да башлы күзле булдылар. Тик Миләүшә генә бер үзе утырып калды. Бер заман авылга читтә йөреп шомарган Сәмигулла кайтып төште. Сәмигулланың электә Миләүшәне озатканы бар иде. Шул ук кичне ул Миләүшәне озата барды. Озата барды дип инде Миләүшә янәшәсеннән атлаган булды инде шунда. Укыган чакларны искә төшерделәр. Аннан соң Миләүшә кирип китте. Әгәр шул укалы фәрештәгезне үземә каратмасам, исемем Сәмиг булмасын дип егетләр алдында күкрәк сугып ант иткән ди Сәмигулла. Хром итекләр, матрос тельняшкасы киеп, бер-ике йөзне кагып, авызга беломор кагып, ул көн саен Миләүшәләр капка төбенә килә. Урта Азиядә күргән әллә нинди кызык хәлләре турында, армиядә ничек итеп старшинаны төп башына утыртуларын, bir әрмән белән бәхәсләшеп 18 шешә сыра эчеп бетерүләрен сөйләсә дә, Миләүшә күңеленә үтеп керә алмыйча аптырады Сәмигулла. Инде тел белән булдыра алмагач, көч белән җиңмәкче булды ул Миләүшәне. Рөхсәт не сорап тормыйча кызны кочаклап алды. Үбәргә дип үрлү булды. Ялт берне мин сиңа әйтим, Сәмигулла Баһадирның яңагыннан ут көлтәсе чыгып очты. Үткен телле адәмнәргә бу хәл шул ук кичне барып ирешә. Дежур торам малай каланчада ни күзләрем белән күрим, Миләүшәләр тирәсендә гөлт итеп ялкын кабынды. Мин җәһәт кенә шул ялкын чыккан җиргә барып җитсәм, Сәмигулла яңагыннан чыккан ялкын булган икән. Сәмигулла шул кичне кызга ачу итеп, Миләүшә ни кыз, ни ирзат икән дип сүз ишкындырган ди. Шуннан берничә егет Миләүшәнең су куйынганын сагалап торырга булганнар ди. Мондый гайбәтләргә Миләүшәнең бер дә исе китми. Тәрәзә каршыннан җырлап узучыларга да ачуланмый, аның үз уйлары, үз хыялы бар. Көтмәгәндә мәхәббәт килде Миләүшәгә. Район смотрына баргач, сыер савучылар биюе икенче урынны алды. Биюдә катнашучыларга укучылар чәчәкләр бәйләме бүләк иттеләр. Кызганычка каршы бер кызга чәчәк җитмәде. Миләүшәгә. Янәшәдә генә егетләр авызларын ярып бер кочак чәчәк күтәреп басып торалар. Миләүшәгә бирү турында уйлап та карамыйлар. Шул чак сәхнәнең теге башында басып торучы Заһид тыйнак кына атлап килде дә үзенә бүләк ителгән чәчәк бәйләмен Миләүшәгә тоттырды. Тамашачылар үрләтеп кул чабарга тотындылар. Заһид кире китмәде, Миләүшә янәшәсендә калды. Менә сиңа Заһид, зал тулы кеше булмаса кочаклап үбәр идем мин сине дип уйлап куйды Миләүшә. Концерттан соң колхоз артистлары машинага менеп утырдылар. Машина кузгалды. Әллә юри, әллә кызны җылтасы килеп, Заһид Миләүшәне кочаклады. Ничәмә еллар тоткынлыкта тилмереп яткан мәхәббәт хисләре ургып тышка бәреп чыкты.
Суықтан түгел Миләүшә, Гыйшык вулканының куәтле ургуыннан калтыр иде. Заһитның да хәлләре бик мөшкел күрәсең. Ул еш сулый һәм ни әйтергә сүз таба алмагач, явагына дип куйган була. Шул чак машина борылмадай янтайып китте. Кыз белән егет иреннәре арасындагы бушлык юкка чыкты. Миләүшә, диде Заһит. Әү, дип пышылдады кыз. Син су кыйнганда таллык артында мин дә бар идем. Без синең ипләп кенә йөзүеңне икенче як ярлап карап тордык. Син кайтып киткәч тә бер генә егет тә көлмәде, синең турында берсе дә яман сүз әйтмәде. Без синең моторлыгыңа сокланып утырдык. Шәшәң өчен рәхмәт, Заһит. Мин аны өйгә кайткач чүлмәктәге суга утыртып куярмын, яме. Машина селкетмәсә дә, иреннәр таң кушылды, яңгыр тагын да ныграк коярга тотынды.